Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Владимир Путин бүген 16-нчы тапкыр журналистлар алдында җавап тотты. Локдаун и сокращение производства, это значит сокращение перевозок. Матбугат конференциясендә яңгыраган иң мөһим сораулар Рәмзилә Гафиятуллина күзәтүендә. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтиләрме? Иң зур игътибар бирелә янгыннан саклану чаралар буенча. Прокуратура уздырган рейдларның берсендә Рания Абдрахманова булып кайтты. Интернеттан дару алып, ничек акчасыз һәм чәчсез калмаска. Буквально через 2 недели у меня начали выпадать волосы. Татарстанда нинди ялган дарулар сатып алдалыйлар? Айгөл Бәдретдинова репортажында. 125 еллык карап төзү тарихы. Яшел Үзәндәге бәйрәм тантанасында Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Бүген Владимир Путин 16-нчы тапкыр зур матбугат очрашуы уздырды. Пандемия сәбәпле форматы башкача. Илбашы Новоогарёвдагы резиденциясеннән элемтәгә чыкса, журналистлар федераль округлардагы матбугат үзәкләренә җыелып аралашты. Исегезгә төшерәбез, Владимир Путин мондай очрашуларны 2001 елдан үткәрә. Ул нибары сәгать ярым бара һәм иң кыскасы буларак тарихка керә. 2008 елгысы иң дәвамлысы 4 сәгать 40 минут, анда 80 сорау бирергә өлгерәләр. 2008 елдан 2012-гә кадәр матбугат конференцияләре үткәрелми. 2 дистә ел içinde катнашучы журналистлар саны 3,5 тапкырга арткан. Хәзер чакырылучылар 2000-гә якынлаша. 7 яшькә кадәрге һәр балага Путиннан күчтәнәч. Илбашы яңа ел белән котлап нәниләргә 5,000 сум акча бирәчәкләрен хәбәр итте. Бәяләрне кайчан игәнләрләр? Бушлай дарулар кайсы төбәкләргә һаман барып җитмәгән? Яңгыраган иң мөһим сораулар Рәмзилә Гафиятуллина күзәтүендә. Урындыклар шахмат тәртибендә журналистлар перчатка белән битлектән. Сүз уңайыннан быелны җитештерү 20 тапкырга арткан. Кайсын алып карасаң да, бүген сораулар вирус тирәсендә куера. Ни өчен кайбер төбәкләргә бушлай дарулар барып җитми? Десятку мы отдали в регионы на учреждения, на СИЗы и так далее. И 5 миллиардов для того, чтобы людям напрямую помогали. Конечно, будем выяснять, где эти деньги. Тагын бер үзәккә үткән мәсьәлә азык-төлеккә бәяләр. Аларны кайчан игәнләрләр? Там, где это не связано с объективными обстоятельствами, это не может не вызывать соответствующей острой реакции. Хлеб растет в цене. Макароны в цене растут. Это что такое? С какой стати? Бәяләр санаулы көннәр эчендә хәл ителәчәк дип ышандыра. Халыкның булай да кереме төште. Сүздә юк, эшмәкәрләргә, балалы гаиләләргә ярдәм күрсәтелде. Ә менә пенсияны кайчан артырырлар дип кызыксына журналистлар. Индексация пенсии предусмотрена 6,3%. И мы сделаем все для того, чтобы это обеспечить. Президенттан онлайн укуга карашы киләсе елга булачак сайлаулар Конституцияга кертелгән төзәтмәләр хакында да кызыксындылар. Безгә дә кагылышлы тема ШУП реформасы. Не думаю, что это тормозит. Значит, здесь у нас несколько задач перед нами стоит, крупных. Это первое, нам нужно создать соответствующую отрасль производства, замкнутый цикл производства, когда отходы не идут на полигоны, а они используются в других видах производства. Иң еш яңгыраган сорауларның берсе балалы гаиләләргә түләүләр хакында. Әмма Владимир Путин сирне ахырга кадәр шишмәде. 4 сәгать ярым барган чараның иң ахырында гына 7 яшькә кадәрге һәр балага күчтәнәч вәгъдә итте. Всем семьям, где есть дети до 7 лет, всем выплатим по 5000 рублей. Бу ел татарстанлыларга илбашы белән шәхсән аралашу бәхете тәтемәде. Ә урыннарда Путин әйткәннәрне үти башладылар инде. Рәмзилә Гафиятуллина, Яңа Гасыр каналы. Горький исемендәге Яшел Үзән заводына нигез салынуга бүген 125 ел. Әлеге истәлекле дата зурлап билгеләп үтелә. Тантанада катнашырга шәһәргә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов килде. Бер гасырдан артык вакыт эчендә завод 1500 диңгез һәм елга судноларын, шул исәптән 600-дән артык карап һәм хәрби судно ясап чыгарган. Бөтен илгә танылган предприятиенең үткәне һәм бүгенгесе турында Илдар Сафиуллин. Бәйрәм тантанасы узатырган урында аерым әһәмияткә ия. Игътибар итсәк, менә бер якта караплар, инде икенче якта халык бәйрәм итә. Ягъни моның символик мәгънәсе бар томан. Завод хезмәткәрләре хәтта шундый зур тантана вакытында да үзләренең яраткан карапларыннан еракка китмәй. Завод тарихы 1895 елдан башлана. Ул чорда төп максатлары флоттагы корабларны ремонтлау була. 1934 елда завод беренче оборона заказын ала һәм елга бронекатларын төзи башлый. Ә хәзер бу оешма Россиядә зур әһәмияткә ия. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шушы дәрәҗә өчен кораб төзүчеләргә рәхмәтен җиткерде. Барыгызны да чын күңелдән бүгенге зур тантана белән котлыйм.
Ayrı sözler bizning veteranlarimizga, harbiylarga ham zavod gurlab tursin, ishlarimiz o'ng bo'lsin. Oxirgi yillarda ko'p zo'r o'zgarishlar shahar uchun, respublika uchun, ilimiz uchun. Завод дөньядагы иң беренче тиз йөрешле суднолар белән дә дан тота. Мисал өчен Метеор, су асты кемәләренә каршы торучы Соколда аларныкы. Зеленодольское предприятие является одним из таких самых основательных. Яшел үзәндәге предприятияне үз эшен сыйфатлы, нигезле башкаручы буларак беләбез. Сез алдагы елларда да эшсез тормаячаксыз. Бүген контрактлар бар. Якын арада өстәмә килешүләр төзелергә тора. Алга таба да үсеш булачак. Мондый коллективка ярдәм итәчәкбез. Заводның бүгенге уңышлары монда эшләүче кешеләргә бәйле. Рөстәм Яруллин монда 22 ел. Корабльгә бетән бернә эшлибез инде. Судовая арматура, якорьләр. Очень приятно за то, что пришли такие знаменитые люди. Эмоциялар бик күп. Заводта бер гасырда 1500-гә якын диңгез һәм елга судноларын шул исәптән 600-дән артык карап һәм хәрби суднолар төзелгән. Әле августта гына Чайка кулланышка тапшырылды. Ул сыйкландырылган газ белән эшли. Яшелүзән районыннан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Башкортстанда килеп чыккан фаҗигадан соң Татарстан прокуратурасы картлар йортларын тикшерә башлады. Республика прокуроры Илдус Нәфыйков сишәмбе көнне шундый йөкләмә биргән иде. 3 көн эчендә 10 социаль учреждениедә булганнар инде. 4-сендә гаип табыла. Түбән Камада исә законсыз эшләүче картлар пансионаты барлыгы ачыклана. Бүген Казанда узган рейдларның берсендә Рания Абдрахманов да катнашты. Ну вот у нас, пожалуйста, здесь расположение пожарных гидрант. Шунда ук янгын сөндерү җайланмасы, эвакуация планы һәм ашыгыч ярдәм хезмәтләре телефоннары. Әмма тикшерү буларны күреп кенә шикләнми, ачып карый. Но вообще он не выбивается, он в сторону подвигаться должен. Вот так вот он в сторону подвигается. Алга таба пансионат бүлмәләре. Каждая комната оборудована пожарной сигнализацией в виде от электросветильника до автоматической пожарной защиты. Не менее полуметра должно быть. Примем к сведению. Янгын яки үткүз чыккан очракта һәр бүлмә менә шушындый битлекләр белән тәэмин ителгән. Башта хезмәткәрләр аларны үзләре кия, аннары соң өлкәннәргә кидерә. Мондый битлек белән төтенле бүлмәдә дә тынчыкмыйча 30 минут йөреп була, кигәч ул менә шушындый кыяфәттә. Запас чыгу юлларында каршылыклар юкмы, хәвеф тимәсенә баскач тавыш коткаручыларга барып җитәме. Барысында җентекләп карыйлар. Все прошло, да? Спасибо, всего доброго. Сигнал прошел. Ишне аббарабыз, потому что бик пожарный надзордан бик пристальное внимание дигән сүз инде. Безне постоянно тикшерәләр. Иң зур игътибар бирелә янгыннан саклану чаралар буенча һәм тикшерүгә чакырынды МЧС органнары һәм Роспотребнадзор органнары. Были выявлены, конечно. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозуның кайбер очраклары ачыкланды. Әлегә нәтиҗә ясарга иртәрәк закон буенча бәя бирәчәкбез. Следят за этим. Бу тармакны бик күзәтәләр, безгә инструкция уздыралар, берәр ни була калса, кайда барырга икәнне аңлаталар. Пансионаттагыларның 90% Альцгеймер чирле кешеләр, ягъни гадәттән тыш хәл килеп чыга калса, үзләре генә хәрәкәтләнә алмаучылар. Шуңа прокурорлар игътибары иң беренче чиратта шушындый оешмаларга юнәлтелә. Татарстанда хәзер 26 дәүләт, 10 шәхси картлар йорты исәпләнә. Кичә генә Түбән Камада законсыз эшләүче шундый оешма да ачыкланган, аны яптырырга җыйналар. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда тагын 3 кешенең коронавирустан үлүе расланды. Алар 71, 74 һәм 76 яшьлек ир-атлар. Бүген тагын 94 кешедә ковид диагнозы раслана. 17се хастаханәдә, 77се өйдә дәвалана. Иң күп авыручылар Казанда 55 кеше, Россиядә соңгы тәүлектә 28214 кеше вирус йоктырган. Гадәттәгечә иң күп чирләүчеләр Мәскәү өлкәсе һәм Санкт-Петербургта. Күрше төбәкләрдә соннар төрле. Ульяновскида соңгы тәүлектә 287 очрак, Удмуртиядә 208, Башкортстанда 156, Чувашиядә 128 кешедә коронавирус раслана. Мариэлда соннар әзрәк 54 очрак. Интернетта дару алып ничек акчасыз һәм чәчсез калмаска быел Росздравнадзор бер кайда теркәлмәгән медицина препаратлары сатучы 200-гә якын сайтның эшчәнлеген туктаткан. Нәрсә генә сатмыйлар, хәтта ковид булу-булмавын күрсәтә торган тестларга кадәр бар. Ялган дару сатучыларга карата 2 суд карары чыгарылган инде. Мне начали выпадать буквально через 2 недели, начали выпадать волосы. Дуслары киңәше буенча интернеттан шампунь сатып алган Александр билгеле сәбәпләр аркасында фамилиясын әйтергә теләмәде. Ул ялган медицина препараты корбаны була. Чәч кыюлуны бетерергә тиешле 1000 сумлык шампунь капма каршы нәтиҗә бирә. Через месяц я прекратил тут же. Бер айдан соң чәч кыюлуын сизгәч, мин аны куллануны туктаттым. Ярый әле чәчләр яңадан үсә башлады. Бүтән шикле сайтлардан һәм интернеттан дару алмас булдым.
Йокыны яхшырта торган һәм иммунитетны күтәрә торган препаратлар, хәтта ковидтан дарулар, быел гына Росздравнадзор бер кайда теркәлмәгән шундый препаратлар сатучы 200 сайтны тикшергән һәм шуларның 189-ы законсыз эшчәнлек алып барыла дип табылган һәм әлбәттә аларның эшчәнлеге туктатылган инде. Ряд разрешений, которые были, прежде всего связаны с ковидом, с ковидными делами. Быел Татарстанда ялган, ягъни лицензиясе булмаган дару сатуның 9 факты ачыкланган, 2 суд карары чыгарылган инде. Пандемия вакытында җинаятьчеләр тагын да активлашты диләр Ичке эшләр министрлыгында. Вот по одному из случаев в текущем году. Быел Түбән Кама районында 115 мең сумлык вирусқа каршы ялган препаратлар җитештергәннәр. Популяр дару исемен кушып сатмакчы булганнар. Җинаятьчеләр кулга алына, ялган продукция юк ителә. 8 елга кадәр иректән мәхрүм ителүдә куркытмый. Җинаятьчеләр ковид булу-булмавын ачыклаучы тестларга кадәр сата. Июньдә 165 мең сумга 100 шундый кап тест әйләнештән алынган. Не зарегистрированы. Чаще всего это аналоги Виагры у нас. То есть вот балуется народ продажей этих препаратов. 3 миллион 500 мең сумлык 4 штраф быел иратларның җинси куәтен арттыручы препарат сатучыларга карата салынган. 12 килограммга якын шундый продукция әйләнештән алынган. Файдасы булмау бер хәл, сәламәтлеккә зыяны зур. Это не средство. Биологик актив мәдәләр дару буларак кулланыла алмый. Бары тик рәсми теркәлгән препаратлар гына аерым бер чирләрне дәвалауда файдаланырга мөмкин. Андыйларның лицензиясен даруханәдә сорап тикшерергә дә була. Бер кайчан да даруларны интернеттан заказывать итмим, бары тик аптеклардан гына алам. Я заказывал витамины. Витаминнар алган идем. Файдасы булмады. Бат дару түгел инде ул. Әллә каян килгән, әллә каян ясалган. Бәлә интернет ашагына түгел, почта тартмасына да төшәргә мөмкин. Преподносится нашим гражданам. Гражданнарның почта тартмаларына махсус кагазлар һәм газеталар салына. Аларда барлык җирдән шифа вәгъдә итүче препаратлар турында сөйләнә. Моннан тыш биологик актив мәддәләр тәкъдим ителгән күргәзмәләргә йөрергә киңәш итмим. Кешеләр анда бик кыйммәткә файдасыз дару сатып алырга мөмкин. Табиб белән киңәшләшергә, препаратларны бары тик даруханәдән алырга. Шик туса препаратның чынмы юкмы икәнен Росздравнадзор сайтына кирип тә тикшерергә була. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Пандемия башлангач йөрәк кан тамырлары авырулары белән хастаханәгә мөрәҗәгать итүчеләр кимегән, йөрәк ширеннән үлүчеләр коронавирус корбаннарыннан 18 тапкырга артыграк. Сәламәтлек саклау министрлыгында ярдәм сорап вакытында мөрәҗәгать итүнең диспансерлаштыруның мөһимлеген искәртәләр. Вакытында дәваланмасаң, инсульттан үлем очраклары 35-50% җитәргә мөмкин. Гомумән, йөрәк, шикәр авырулары булучыларның хәлен коронавирус тагын да катлауландыра. Вирус бармы, юкмы, андыйлар теләсә кайсы вакытта ярдәм сорап мөрәҗәгать итә ала. Россия сәламәтлек саклау министрлыгы коронавируска каршы прививканы профилактик календарьга кертте. Вакцина кемнәргә ясалачак? Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруның төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Үзара салым программасын дәвам итәргә, авылларга ярдәм итәргә. Бер генә авыл җирлеге дә юк, программага керми калган. 15-нче тапкыр узучы муниципаль берәмлекләр советының съездында тагын нинди мәсьәләләр күтәрелә? Барысы хакында тулырак Руслан Сындинов. Бәйрәмнең төп бизәге кайда үсә? Яктылык төшкәндә агачның формасы матур була. Шыршылар плантациясендә Илгиз Шәкүров булып кайтты. Татарстанда соңгы 5 елда авыл халкы 15 меңгә кимегән. Диплом алган белгечләр дә шәһәргә китү ягын өстен күрә. Бүген әлеге мәсьәләләрне муниципаль берәмлекләр советының 15-нче съездында күтәрделәр. Хәзер яшьләрне махсус программалар белән дә тагын да кызыксындырмакчылар. Бүген кайсы җирлекләргә өр-яңа машиналар тапшырдылар. Руслан Хисмдинов материалы. Иң яхшы дип табылган авыл җирлекләре районнарга яңа машина ачкычлары җиңүчеләрне социаль-икътисади күрсәткечләр буенча билгелиләр. Халык гызыры күпме вакытта хәл ителә, мөрәҗәгатьләр күпме. Халык белән элемтә яхшы булсын, шундый ният белән эшләнгән эшләребез бара. 10 ел дәврендә безнең республикада муниципалитетларга 2300-дән артык машина тапшырылды. Әлбәттә бу машинасыз бүген аралашып булмый. Район авыллар арасында ел сайын уздырылучы конкурста быел 100 җирлек җиңүче таләпләр һәммәсендә дә бер халыкның тормыш яшәешен кайгырту. Авырту вакытында машина белән без волонтер да булып йөрибез әле. Аларны авыртучыларга даруларып киләбез. Мондый машиналар булыр республика өчен. Мондый мәгълүматта халыкка бик зур ярдәм. Без бик рәхмәт президентыбызга. Авыл җирлекләрендә нинди мәсьәләләр еллар буе хәл ителми, коронавирус кеше тормышына ничек тәэсир итә? Залда сүз шул хакта.
Пандемия үзара салым программасын туктатмаган, анда 878 авыл катнаша, 260 миллион сум акча җыела, республика 1 миллиард сум өсти. 2013 елдан башлап дәүләт тарафыннан үзара салымны финанслауга 5 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелде. Әлбәттә, үзара салым программасы җирлекләрдә проблемаларны хәл итүдә зур ярдәм. Коронавирус дип Татарстанда программалар тукталмый. Бу уңайдан Татарстанны Россиядә үрнәк итеп куялар. Пятое место в рейтинге. Россия төбәкләре арасында социаль-икътисади өлкә буенча Татарстан 5-нче урында. Эшнең нәтиҗәсе шунда күренә. Рөстәм Миннеханов яңа бурычлар куя. 2021 ел республикада туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Әлеге карар Татарстанда яшәүче халыкларның туган телен, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклау һәм үстерү бердәмлеген ныгыту максатына чыгып кабул ителде. Шуңа күрә безгә бу юнәлештә эшне көчәйтергә кирәк. Нинди милләт булсын, нинди ярдәм хөкүмәт тарафындан, муниципалитетлар тарафындан бөтен көчне куеп безгә эшләргә кирәк була. Татарстанда быел 50 программа тормышка ашырыла. Аларның яртысы авыл тормышы белән бәйле. Моңа өстәп ил күләм проектлар гамәлдә. Алар 11 бүген съезд башланыр алдыннан проектларның үтәлешен фотокүргәзмәдә тәкъдим иттеләр. Иң матур, иң кызыклы эшләрне сайлап алды. Бу 2000 кеше мөрәҗәгать иткән, эшләрен җибәргәне халыкның кызыксынуының күрсәткече булып тора иде. Бүген Әгъзам Габайдуллин алдагы 5 елга Совет рәисе дип кабат расладылар. Руслан Сындинов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Таиф җәмгыятенең генераль директоры Руслан Шихабетдинов Татарстанның фидакарь хезмәте өчен медаленә лаек булды. Энергетика тармагы үсешенә керткән зур өлеше һәм күп еллык нәтиҗәле эшчәнлеге өчен. Бу хактагы указга президент Рөстәм Миннеханов кул куя. Шундый ук казанышлары өчен медальгә Таиф компаниясе генераль директорының энергетика һәм мәгълүмати технологияләр буенча урынбасары Руслан Гыйззәтуллин да лаек. Бүләкләнүчеләр исемлегендә республикада төрле өлкәләрдә эшләүчеләр бар. Татарстанның шәһәр һәм район җитәкчеләре бүген Рөстәм Миннехановка 3 томлы яңа китапны тәкъдим иттеләр. Аны Тассырның 100 еллыгы уңаеннан нәшер иткәннәр. Басманың үзенчәлеге шунда. Анда шәхесләр язмышы аша республика тарихы сурәтләнә. 1920 елдан башлап 1124 кеше турында мәгълүмат тупланган. Аларның кайберләре сәяси зулым корбаны булып, аннан соңгы елларда гына саклана. Президент аппараты җитәкчесе Әзгать Сафаров билгеләп үткәнчә, проектны 2 ел әзерләгәннәр. Мәгълүмат җыю өчен илнең төрле төбәкләрендәге архивларга Белоруссия, Украина оешмаларына да мөрәҗәгать иткәннәр. Басманы китапханә һәм музейларга таратачаклар. Аның фәнни мөхәррире Индус Тахировка Рөстәм Миннеханов бүген рәхмәт хаты тапшырды. Нинди генә эшкәрлекләр юк монда, кемләр генә юк, нинди генә язмышлар юк, барысы да бар. Менә мин әйтәм, шушы шәхесләр аркылы безнең республикабызның тарихы яңа рәвештә барлыкка килде. Менә мин кыска гына арада карап алдым. Бик кызык. Ул һәммәбез өчен дә бер карап чыгарга кемнәр безгә хат эшләгән, нинди чорда эшләгәннәр, нәрсә булганалар белән. Ул безнең өчен бик кызык. Яңа ел якынлаша, димәк хыялларны чынга ашырыр вакыт. Бүген Татарстан президенты Теләкләр чыршысы дип аталучы Россия акциясендә катнашты. Муниципалитетлар съездында ул чыршыдан 4 баланың теләге язылган открыткаларны ала. Арслан синтезатор, Адилә планшет турында хыяллана. 7 яшьлек Егорга Молния Маккуин машинасы кирәк икән. Роман хоккей өчен спорт сумкасы булуын тели. Президентка район башлыклары да кушылды. Алар 60 баланың хыялын тормышка ашырачак. Әлеге акция Татарстанда яңа елга кадәр дәвам итә. Анда Ёлка желание РФ сайты аша онлайн катнашып була. Татарстанда яңа ел бәйрәме өчен чыршыларны махсус үстерәләр. Моның белән 31 урманчылык шөгыльләнә. Быел алар 9000 чыршы һәм 31 тонна ылыз ботаклар әзерләгән. Чыгарылышның саф һавада гына төшерелгән сюжеты Илгиз Шәкүровныкы. Үзләре төз, алыслары куя, әлегә бизәлмәгәннәр генә. Бу шәһәр яны урманчылыгының чыршылары. Урман гүзәлкәйләрен бирдә яңа ел бәйрәме өчен махсус үстерәләр. Яктылык төшкәндә агачның формасы матур була, и алар күбрәк менә без утыртабыз аларны линиялектә передача асларына, чөнки бу җирләр бүтәнчә башкача куллана алмый. Әлеге чыршыларны 7 ел элек утырталар. Хәзер монда 2000ннан артык агач үсә. Һәр 4нчесе быел сатуга китәчәк.
Плантациядә шыршылар үстерү урман фондын саклап калырга мөмкинлек бирә. Менә ул яңа ел бәйрәме өчен махсус үстерелгән урман гүзәлкәйләре. Аларны тыныч күңел белән өйгә алып кайтырга, яннарында җыр-җырлап әйләнергә һәм әлбәттә мотор фотоларга төшергә мөмкин. Мондагы шыршыларны урманчылар гына кисәргә хокуклы. Тәртип бузучылар белән фотога төшерә торган махсус җайланмалар ярдәмендә көрәшәләр. Узган ел республикада агачларны законсыз кисү белән бәйле 12 очрак теркәлгән. Бер җинаять эше ачканнар. В рамках данного мероприятия Бәйрәм алдыннан күзәтү эшләрен көчәйтәбез. Рейдлар оештырылачак. Шулай ук шыршылар сату белән шөгыльләнүчеләрнең документларын тикшерәчәкбез. Урманчылар әйтүенчә, сорау елдан-ел кими бара. Бу Татарстанлыларның ясалма шыршыларга өстенлек бирүен, димәк, табигатьне сакларга омтылуын аңлата. Илгиз Шәкүров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан Диния нәзарәте 2021 ел өчен төп мөселман бәйрәмнәрен билгеләп үтү көннәрен раслады. Киләсе елда Рамазан ае 13 апрельдә башланып, 30 көн дәвам итәчәк. Ураза бәйрәме 13 майга туры килә. Корбан гаете 20 июльдә билгеләп үтеләчәк. Бүген Казан утлары журналы оештырган «Илең турында уйла» дип аталган әдәби конкурска нәтиҗә ясадылар. Быел ул бөек җиңүнең 75 еллыгына багышлана. Анда 170 әсәр кабул иткәннәр. Хикая номинациясендә беренче урынны Шәрифулла әсәре белән Нәбирә Гыймаддинова, повесть номинациясендә Кайту әсәре белән Марат Кәбиров яулады. Шулай ук мәктәп укучыларының шигырь язу осталыгына бәя бирелде. Җиңүче Теләче районыннан Камил Минхаҗев. Туган телләр елында мондый конкурслар тагын булачак. Бу хакта тантанада катнашучы Марат Әхмәтов әйтте. Казан утлары журналы бүген яңа бәйге игълан итте. Әсәрләр татар халкының тарихы һәм язмышына багышланырга тиеш. Рухи ихтияжны тулыландыру өчен никадәр хезмәт куярга кирәк һәм анда безнең республикабызда яшәп торган 2 миллион татарның һәрберсенә җитә. Үз өстендә эшләү өчен дә, туганнары, якыннары һәм башкаларның күңеленә барып җитү өчен дә. Минем теге теләк күңелдә йөргән әйбер булгандыр. Ул әсәр, чөнки ул теге сугыш барыбызның да, безнең Россия кешеләренең кайсын гына алып карасаң да, безнең чуксаң сугыш әрнүләре һәрберебездә бар. Мин дәванием белән язганым бу шигырьне. Килгән давыл илем өстенә кара болыт кебек таралып, Гитлер явы җәйгән канатларын карчыгадай очкан масаеп. Балет сөючеләр өчен шатлыклы вакыйга бүген Рудольф Нуриев исемендәге халыкара классик балет фестивале башланды. Быел ул 33-нче тапкыр уздырыла. Гадәттә язын үтүче чара пандемия сәбәпле декабрьгә күчерелгән иде. Билетлар ярты залга гына сатылды. Моннан тыш чит ил артистларын күреп булмаячак. Анда Россиядә эшләүче балет осталары гына катнаша. Фестиваль танылган Баядырка спектакле белән ачылды. Быел тамашачыга 8 классик балет тәкъдим ителәчәк. Араларында Лебединое озеро, Дон Кихот һәм үзебезнең Шүрәле спектакле дә бар. Милли балетның барлыкка килүенә быел 75 ел. Аны тамашачыга 21 декабрьдә тәкъдим итәләр. Әлбәттә чакырылган кунаклар да күп. Сәхнәдә Марин, Большой, Михайлов театры артистларын да күрергә мөмкин булачак. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кичләрегез матур үтсен. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сүзне ганәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастердан яңа ел бүләкләре 31 декабрьгә кадәр кухня ясасагыз, бүләккә аш өстәле. Казандагы телефон номеры 267-166 Данил Мастерга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы кайда кар явачак, 2 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама яршалы, Алабугадан аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелә, 1 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы көн, кар, 3 градус салкын. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта кар явачак, нибары 1 градус. Көньяк көнбатыштан Булгарбай Чүпрәлдә урыны белән кар, 0 градус тирәсе. Чистая Нурлатомада Ширмешәндә шулай кар көтелә, 2 градус салкын. Төнлә республикабызда 10 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлауык, сак булыгыз. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта, көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юлыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә умыртка баганасын операциясыз роботлар давалый. Бүсер үз урынына кире урнаша. Авырту бетә. Отышлы бәядән доктор Остта давалан.
Новый дилерский центр УАЗ и Форд на Сибирском тракте 59. Спецпредложение для вас. Луидор, Казань. Hava duruşu çıkarılışının sponsoru Luidor компаниясы. Luidor компаниясы УАЗ һәм Ford автомобильләренең Татарстандағы рәсми дилеры. Сезне Казанда Сибир тракты 59 йортта Luidor автосалонында көтәләр. Мәркәзебез Казанда болытлы, кар явачак, көндез 0-2 градус салкын, җил көньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Татарстанның техник инвентаризация бюросы кадастр эшләренең бөтен төрен башкара. Өйгә кереп яшисе башлысы гына кала. Телефон 8800 333 14 76. Если делать по уму, в БТИ пора ему и ему. Решение спорных вопросов и определение границ по закону. Понятные границы вашего участка с документами. БТИ Республики Татарстан. Если делать по уму.